Безгә Мамадыш лагерында булганда бер предложение килде шундый. Шушы форумга килергә, катнашырга монда. Ислам, ислам дине белән кызыксынабыз инде. Балалар өчен әйбер лагерьлар уздырабыз. Аларга дәресләр кертәбез, үзләребез үзебез укытабыз аларны. Сезгә нәрсә кызык? Журналистика, наверное. Мин, например, авылдан килдем. Безнең авылда гәҗит чыгаручы бер малай бар, минем дустым, ул гәҗит чыгара. Мин аңа әзрәк булышып йөрим тоже. Ә республикада чыккан татар гәзитләрен өйгә киләме сезнең? Әйе, әлбәттә. Ниндиләр? Нокрет. Нокрет. Ну, мамаш. Акшарлак. Булды. Менә бу форумда төрле бүләкләр бирелде һәрбер делегатка, футболкалар таратылды. Менә сез ни өчен кимәдегез ул футболкаларны? Зур булды алар. Зур булды. Ә синең менә майкаңда мистер президент һәм Путин төшерелгән. Ул сиңа ошыймы яисә Әйе, нинди ошый. максаттан? Я, мин патриот. Ә ни өчен Миниханов түгел? Андыйларны топмадым. Чыкмый әле андыйлар. Путин татарларга каршы түгел бит ул. Үзе дә сөйләгән, сөйләгәне бар инде аның. Ул поддерживать итә бөтен әйберне дә. Милләтне. Милләтне.